1952 елның 6 декабрендә Көкмара районы Вакыт авылында тиебез белән әниебезнең беренче балалары булып абыебыз Миникаев Камил Миннебай улы дөньяга килгән. Үзенең яраткан гаиләсе белән бүгенге көндә Свердловск өлкәсенең Нижний Тагил шәһәрендә яши. Тормыш юлында төрле мизгелләр кичерүенә карамастан абыебыз йомшак күңелле, ачык йөзле туган җанлы. Алар Минсара апай белән бергә 2 бала тәрбияләп үстерделәр. Бүгенге көндә шуныклары бар. Кадерле туганыбыз, сиңа нык сәламәтлек, гөлшатлыклар гына, мул, иркен һәм бик тәрәхәт җиңел тормыш телибез. Минсара апай белән бер-берегезгә терәк булып тигезлектә, яратуда, хөрмәттә озак гомер кичерегез. Барлык якты хыялларың да тормышка ашсын. Күңелеңә җыйган яхшылыклар, изгелекләр булып кайтсыннар. Туар таңнар алып килсен сиңа сәламәтлек, бәхет, шатлыклар. Иң изге теләкләр белән туганнарың Рафик, Рәзилә, Рәйсә, Рауилә, Рөстәм. Әтияне гомер биреп, назлап сөеп үстергән. Улым кызым бар бит диеп, һәр мизгелен үткәргән. Югалтмыйк без туганлыкны, җөпләр өзелмәсен, арабыздагы туганлык сүнмәсен, сүрелмәсен. Югалтмыйк без туганлыкны, җөпләр өзелмәсен, арабыздагы туганлык сүрелмәсен. Сеңелем жаным, тормыш кайный, күпме юл үтәсе бар. Безнең әле халкым өчен күпме җыр җырлыйсы бар. Югалтмыйк без туганлыкны, җөпләр өзелмәсен, арабыздагы туганлык сүнмәсен, сүрелмәсен. Югалтмыйк без туганлыкны, җөпләр өзелмәсен, арабыздагы туганлык сүрелмәсен. Югалтмыйк без туганлыкны, җөпләр өзелмәсен, арабыздагы туганлык сүнмәсен, сүрелмәсен. Югалтмыйк без туганлыкны, җөпләр өзелмәсен, арабыздагы туганлык сүрелмәсен. Яшигәле ярдәмләшеп, туганлык хакын саклап. Газизәнкәй һәм әткәйнең ышанычларын аклап. Югалтмыйк без туганлыкны, җөпләр өзелмәсен, арабыздагы туганлык сүнмәсен, сүрелмәсен. Югалтмыйк без туганлыкны, җөпләр өзелмәсен, арабыздагы туганлык сүрелмәсен. Югалтмыйк без туганлыкны, җөпләр өзелмәсен, арабыздагы туганлык сүнмәсен, сүрелмәсен. Югалтмыйк без туганлыкны, җөпләр өзелмәсен, арабыздагы туганлык сүрелмәсен. Бик зур рәхмәт туганнарыбыз Минникаев Рафик Миннебай улы һәм Мөхәммәтшина Рәйсә Миннебай кызына шушы тәбрикләүне оештырганнары өчен. Рәхмәт бик зур.